Татарстанның отказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Зөлфәт истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасы булды. Тулырак алдагы язмада. Күренекле шагыйрь Зөлфәт Госман улы Маликов 1947 елның 3 гыйнварында Татарстанның Мөслим районы Яңа Сәйт авылында колхозчы гаиләсендә туа. 1965-69 елларда Казан дәүләт университетының татар филологиясе бүлегендә югары белем ала. Монда ук яңа дуслар таба һәм киләчәктә бергә иҗат итәләр. Яшьләр журналысына бик күп мөрәҗәгатьләр булган иде. КПСС үзәк комитетына да әллә кемдәргә, әмма ләкин яшьләр өчен журнал ачылмаган иде. Без шуңа күрә мөрәҗәгать яздык. Ул мөрәҗәгатьне кулдан язып, ул вакытта машинкаларыбыз юк. 200-300 дәнә ишәйттек һәм аны корылтай барган вакытта Камал театрының Горький урамындагы бинасында балконнан Зөлфәт бер яктан, мин бер яктан халык өстенә чәчеп җибәрдек һәм аның тәэсире булгандыр дип уйлыйм. Һәм берничә елдан соң Идел журналы дөньяга килде. Язучы үлми, ул әсәрләре аша яшәвен дәвам итә. 10 мең еллык моңлы көйдер ул. Шәхес буларак бик кызыклы иде. Төрле кызыклы кәмитләр, мәгънәле кәмитләр уйлап чыгара иде. Һәм һәр нәрсәгә бик кызык итеп, бик оригинал итеп үзенең фикерен белдерә торган иде. Дивардагы рәсемен тактасын күрдем һәм барыбер берничә мәртәбә әйләнеп карадым. Зөлфәт үзе юк микән дибеме? Мин аны һаман исән шигырьләр кебегиме, исән җанлы дип хис иттем. Зөлфәт Маликовның күп кенә лирик шигырьләре музыкага салынган. Хәзер инде Татарстанның күренекле шагыйре 19 ел дәвамында яшәгән Татарстан урамы 7-нче йортта аның истәлегенә мемориаль такта да бар. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Гизатуллин, Татарстан ялыклары.